Олларын олым әле, гөлләрен олым әле. Дия ике дус, Хуҗабикә Илсөя һәм сылу кыз Лениза чәчәк сайлыйлар. Менә өченче дуслары Эшмәкәр Гөлия да килеп җитәчәк. Selam kızlar. Selam Gülüye. Sen mi dostum? Ya nişik barma? Сөйләшенгәнче чәчәк бүләк итәбезме егетләребезгә? Әллә ничек булмасмы икән, без бит алар биргәнгә күнеккән. Минемчә яхшы булыр. Бер иратта конфет яратам дип әйтми, балыдан аерып ала алмыйсың. Сөйгәне чәчәк бүләк итсә, кемдә шатланачак? Америка флористлары шунда бер эксперимент ясаганнар. Аның буенча иратларның 60% гашыйклар көненә чәчәк өмет иткән икән. 60? Әйе, 60. Белмим. Илсия, әйдә бүлмәгәләрендә карап килик әле. Хәерле көн. Нинди букет алырга телисез? Кемгә сайлыйсыз? 23 февральгә Эшмәкәр дустыма сюрприз ясыйсым килә. Офисына чәчәк бәйләме китертергә идисем. Аның холкы нинди? Ул бик актив, шат күңелле кеше. Алай булгач, анарга кызыл, кызгылт-сары, кура җиләге төсләре туры киләчәк. Әйдәгез сайлык. Кызлар, мин инде бер егетне бәйрәм белән котларга өлгердем. Ул моңа лаек. Чөнки шын ир егетләр өчен башкара карлы, бозлы кышкы елларда машина йөртергә өйрәтә. Хатын-кызлар бер гасыр элек беренче автомобильләр белән уртак тел табарга тырышканнар. Дөрес, хәзерге машиналар ул вакыттагылардан күпкә заманчарак. Ханым туташлар бүген дә тимер атны иярләүдә пиратлардан калышмыйлар. Әлеге трассаның катлаулыгы боз булуда. Биредә машинаны экстремаль шартларда йөртергә өйрәтәләр. Бозга чыгып, хаталар ясап, шул хаталарны төзәтүдән гыйбарәт ул. Нигәдер куркыта әле. Юк, өйрәнергә дигәч, өйрәнергә. Киттем. Руль артына утыргансың икән, нәрсәне истә торырга кирәк, нәрсәне онытмаска кирәк. Водитель белергә тиеш, рульне әйләндергәндә ике кул барбыр тизрәк әйләндерә рульне. Бер кул белән бер кашан да тизрәк рульне әйләндерә алмыйсың. Экстремаль ситуацияләр кәндә син, бер кул белән чыгарга автомобильне мөмкин түгел, синең шансов нет. Дуслар миңа шундый киңәш бирә. Әгәр дә бозлаукка кирип китәсең икән, тормозга басарга гомумән ярамый диләр. Икенчесе әйтә, әкрен генә тормозга басып туктатырга кирәк ди. Менә койсы дөрес, бәлкем сез өченче киңәш бирәсез. Машинада АБС-ың бар икән, син тормозны каты басасың. Резко, сильно. АБС-ың юк икән, син используешь импульсный способ торможения. То есть син аны тормозга басып, я аягын җибәрәсең, ул да шулай прерывистый торможение без әйтәбез. Я тормозны каты басып, әкрен басып, каты басып, әкрен басып кына эшләгәндә отсыз ступенчатый дип әйтәбез. Икесе дә бозлы юлларда кулланабыз. Гадәттә иң еш очрый торган хата ялгышлык. Нәрсәдә була? Иң еш очрый торган хата безнең водительләрдә тормозга басар алдыннан сцеплениегә китереп баса. Моннан да бик зоррак хатасы нейтральный передачада тормозит иткән водительләр. Бу ике торможениедә, то есть самый грубый, иң зур хаталар водительдән булган. Бурышта тормозга басканда ул хата. Үзең белергә тиеш, что борылышка кергәндә, борылышка барып җиткәндә син скоростьны төшереп, тормозга басып, бөтен кирәк эшләрне эшләп, борылышта гына син борылышта педаль газ белән руль гына тотасың. Но хата булды икән, поворотка кирдең икән зур скорость белән. Һәрбер кеше хата ясый ала. Без кирдең икән, тормоз басасың. Но ул вакытта син белергә тиеш. Каты ясарың, ступенчатый прерывистый басарга ярамый, плавное торможение ясарга ярый. Теория тамам. Хәзер әлеге бозлы юлны сынап карарбыз.
Менә шулай берничә дәрестән соң сез ас водитель буласыз. Айрат, сезнең кебек курку белмәс, батыр шын ир-егетләргә бездән алтын балык тапшыру кызларыннан бүләк тә бар. Бәйрәм белән сезне онытмагыз. Безнең күңелебезнең бер өлеше сездә калачак. Рәхмәт. Барлык ир-егетләребезне 23 февраль белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек сезгә. Озын гомер безнең терәгебез булып, яратып, яратылып яшик. Сау сәламәт булыгыз. Бәйрәм белән. Мин дә дус егеткә букет биреп карыйм әле. Ничек кабул итер ансын белмим. Туктагыз әле. Яшь егеткә ниндирәк чәчәк сайларгасың? Яшь егетләргә тюльпаннар, хризантемалар һәм гербералар бүләк итәргә була. Олы ир кешеләргә озынрак сабаклы чәчәкләр сайларга кирәк. Яшьрәк егетләргә кыскарак та ярый сайларга. Сезнең егетегезнең холкы нинди? Беләсезме, ул кәеф кешесе. Аның кәефе һава торышына карап үзгәрә. Димәк, бу кеше сезнең өчен әлдә табышмак. Безгә бу очракта гербералар туры киләчәк. Без аның төрле төсләрен сайлап алырбыз. Линиза сәхнәдә артист егетләргә һәр вакыт чәчәк бирәләр. Кызлар акчаларын да кызганмыйлар. Илсия, бу атнада мин Гөлназ Сираева концертына барган идем. Анда бер егет цирк номерлары күрсәтте. Беләсең килсә, мине дә өйрәтте әле. Цирк мизгел эчендә дөньяны өстән аска таба әйләндерү көченә ия. Ул үзе бер могҗиза. Әйтерсең, цирк безне күпмедер дәрәҗәдә балачакка да алып кайта, чөнки андагы трюклар самими һәм дә ясалма түгел. Шөгыльләнүнең башлангычы мөгаен балачакка, яшүсмер чакка барып тоташадыр. Һәм шунсында әйтергә кирәк, бу очракта гәүдә җитезлеге, сыгылмалылыгы роль уйный. Бүген без Алабуга шәһәрендә булып узган «Алло, мы ищем таланты» бәйгесендә җиңү яулаган Альберт Бачтанов белән танышырбыз. Сәлам, Альберт. Сәлам, Линиза. Ничек кәефләрең? Бик яхшы. Менә шушы «Алло, мы ищем таланты» бәйгесе хакында сөйләле безгә бераз гына. «Алло, мы ищем таланты» да катнашу өчен бик зур чыгымнар сорыйды. Чөнки анда күп илләрдән кешеләр кайтты. Мин анда гран-прига лаек булдым. Син нинди жанр буенча чыгыш ясадың? Минем жанрым цирк түрендә клишник дип атала. Клишник ул алга бөгеләсең. Циркта бит инде ике төрнең бар. Берсе каучук дип атала, каучук артка бөгелә. Клишник алга. Әйт әле, кайчанда булса, мәсәлән, этләрне, песиләрне, мәшеләрне, туты кышларны сөйләштерү теләге юкмы синдә? Бары минем анда өемдә песим дә бар. Дрессура дәресләрен алгач, мин өемдә песимне дрессировать иткән бар. Ниндидер хәрәкәтләр бармы анда? Бармаклар белән күзәтеп өйрәтәсең. Ниндидер хәрәкәтләр? Утырырга. Эт утыра. Әйе. Булай әйткәндә утыра. Артка аякларына. Булай әйткәндә сикерә инде. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Шул һөнәрләрнең берсен үзләштермәкче идем дә, тик беренче карашка гына җиңел тоела икән бу трюклар. Альберт күпме генә тырышса да, миннән циркачка ясый алмады.
Яраткан җырчыбыз Гөлназ Сираева да Альберт Бачтановның талантын хуплап, аңа үз концертында чыгыш ясарга тәкъдим иткән. Гөлназ үзе экстремаль кеше микән, экстремнан курка микән? Әйтик, мәсәлән, кайчанда булса биеккә канатта менер иде микән ул? Мин үземне һичшиксез экстремаль кеше дип әйтә алам, чөнки инде минем канатка менеп тарзанкадан сикергәнем бар. Тормышта иң зур хыялым, риск зур булган хыялым ул парашюттан сикерү. Менә Ходай насыйп итсә, исән сау булсам, парашюттан сикерергә хыялланам һәм әзерләнәм инде рухи яктан гына булса да. Һәм бер уңайдан Гөлназ ир-егетләребезне 23 февраль белән дә котлый аласың. Безнең хөрмәтле ир-егетләребез, сезне чын күңелдән якынлашып килүче бу бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Һәм инде һәр вакытта да, менә тормышта нинди генә хәл булмасын, нинди генә очрак булмасын, һәр вакытта сез чын ир-ат булып, без хатын-кызлар таянырдай чын ир-ат булып калсагыз иде. Барлы булугына тулы бәхет, гомерләрне бәхеткә илтә. Бер-береңә бәхет бүләк итә, яши алуларга ни җитә. Бәхетлеләр бик күп бу дөньяда, безнең кебекләр без генә. Минем кебекләр мин генә, синең кебекләр син генә. Biz бабайның юбилейына кызыл розалар бүләк иткән идек. Сеңлемнең малае тугач, ирис чәчәкләр алып бардык. Мин укытучы абыйыма гел пионнар һәм георгиннар бүләк итәм. Кызлары, чәчәк сайлау кызык шөгыль икән. Күпме яңа нәрсә белдек. Әйдәгез, Илсиянең җан кисәгенә дә бер букет ясыйк әле. Минем ирем зәңгәр, шәмәхәт төсләр ярата. Төсләр кешенең холкын ачып бирәләр. Димәк, ул тыныч һәм басынкы кеше. Аңа хризантемалар ошаячак. Без сезнең ирегезгә менә дигән букет сайлап алачакбыз. Әйдәгез әле сайлык аласы. Кызлар, минем өйдә иремә тагын бүләгем бар. Иратның күңеленә юл, ризык аша салына. Коз ите элек-электән татар халкында иң затлы ризыклардан санала. Аны коклап та, мишкә куеп та, иченә ярмалар тутырып та пешерәләр, әй мапа. Ләкин мин генә шуны тәмлиттереп пешерергә өйрәнә алмыйм һаман. Каз пешерүнең бер ни дә юк инде аның үскәне. Менә бүген мин сине каз тутырып пешерергә өйрәтәм. Аның өчен безгә кара җимеш кирәк булачак һәм алма. Каз тәмләп, тузы сеңеп пешсен өчен ичен тышын туз белән әйбәтләп уалар. Шулай эш кылабыз. Әнием, Әу кызым, нәрсә пешерәс? каз пешерәбез кызым, әтиләр, абыйлар бәйрәменә әзерләнәбез. Мин бәйрәмгә бер шыгыр хәзерләдем. Яле кызым сөйләп күрсәт әле. Алмадык сатып бүләкләр без үзебез ясадык. Үзен хезмәт куйган әйбер зур бүләк дип уйладык. Ой, булдыргансың кызым. Ой, молодец. Бар кызым, бар, әзерлән. Уганнан соң лимон согы белән уабыз. Аның өчен без лимонны урталайга кисәбез. Безгә ничә лимон кирәк аның өчен? Бер 2 лимон кирәк булачак. 2 лимон. Бер казга. Менә шулай итеп сугын сыгабыз инде без. Ул нәрсә эшләтәсең лимон сугы? Лимон сугы моин ала инде аның. Моин. Тәмләп, йомшак булып пешә ул. Калган лимонны турап казның иченә салабыз. Алмаларны 4кә бүлеп, уртасын алып, каз иченә тутырабыз. Син дә булыш әле сеңлем? Ярый, аңа ничә алма кирәк була инде? Бу казны тутырырга безгә 3-4 алма кирәк булачак. Яшкелтем әши алма булса, әйбәт була инде каз тутырып пешерергә. Хәзер тутырабыз инде. Хәзер казның иченә алманы тутырабыз. Аралаштырып кара җимеш белән тутырабыз алманы. Менә казның ичен тутырып бетердек. Хәзер тутырган өлешне камыт инәсе һәм җеп белән тигеп куябыз. Опа, мин бүген бик матур төш күрдем. Шундый җемле җәй көнәйме? Казлар елгада йөзә икән дип нәрсәгә икән ул? Бик матур төш күргәнсең бит үскәнем. Алдагы тормышыңда яхшы үзгәрешләр булачак. Хәзер казны шушы рукавка тыгып духовкага пешерергә куябыз. Хәзер 3 җирдән инә белән тишәбез. Кабарып шотламасын. Кабарып. Шортламый ул, кабармасын өчен ягытып. Булдым. Менә безнең казыбыз әзер, без аны һәр духовкага пешерергә куябыз.
Әйдә духовканы ачал үскәнем козны тыгып пешерик әле. Әйдәле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Козбыз тәмле булып пешсен. Гаиләң белән куанып ашарга ясын сиңа үскәнем. Әнием, алтын балакларны үзем ашатыйм әле. Әйдә, кызым, әйдә, ошат әле. Алтын балык безнең әйтиләр бәйрәмен әйбәт үтсен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашып карыйк әле. Козыбыз пешмәде микән? Пешкән ахрысы алыйк инде без моны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бигрәк матур булып пешкән бу коз. Менә козыбыз пешеп тә чыккан Илсия. Хәзер без козыбызны матур итеп бизибез инде. Шундый тәмле булып пешкән ахрысы. Кем пешкән? Тәмле коз исе чыккан. Кызым, менә козыбыз әзер. Менә безнең бәйрәмгә дигән тутырган козыбыз әзер. Хәзер без аны бизибез. Аның өчен безгә апельсин кирәк булачак. Син үскәнем козның җибен алатыр. Мин козны таякчыклар белән бизи башлыйм. Менә шундый тәртиптә тизеп чыгабыз. Булай коз матур була һәм бәйрәмчә була инде. Менә шулай канатларын бизибез. Козның аякларын бизәсе калды. Аның өчен безгә салфеткалар кирәк. Менә без аякларын матур итеп бизәдек, апа. Хәзер нәрсә эшлибез? Хәзер менә салфетканы төреп, муенын бизәргә куябыз инде. Менә безнең тутырган козыбыз әзер. Ирегетләр үзне бәйрәм белән котлыйбыз. Аларга ныклы сәламәтлек телибез. Шушы козны тәмле итеп гаиләң белән ашарга язсын. Бик зур рәхмәт сиңа, апа. Безнең чыннан да искиткеч булды козыбыз, бәйрәм козыбыз. Мин бик шат. Мин инде бүгенге көннән чынлап торып коз тутыра беләм дип әйтә алам. Тәмле итеп ашарга язсын. Ир егетләр, бәйрәм белән.